Сіз татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Казандагы Кариев театрында Караш инсценировкалар мәктәбенә йомгак ясадылар. Бу безнең инсценировка язырга өйрәтү мәктәбе генә түгел, ул шул драма әсәрен булдыру, драматургия нигезләрен бирү мәктәбе дә булды беренче чиратта. Төмәндәге Лоля студиясы татар бизәкләрен таныта. По орнаменту даже можно узнать историю целого народа. Быел Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театры беренче мәртәбә Караш дигән инсценировка мәктәбен оештырды. Татар телендә иҗат итүче яшь авторлар ярты ел эчендә дәресләр алды, драматурглар, режиссерлар белән очрашты. Бу көннәрдә ниһаять Караш инсценировка мәктәбенә йомгак ясалды. Яшьләр өчен язучы иҗатчыларны үзләрендә тәрбияләргә теләгән Кариев театры үз максатына ирешә алганмы? Киләсе сюжетны карыйк. Татар телендә инсценировка ясарга өйрәтүче мәктәп беренче тапкыр оештырыла. Вакыт таләбе. Классик әсәрләр күп, аларга инсценировка ясаучылар бармак белән генә санарлык. Аеруча балалар өчен язылганнары. Шушы ихтыяҗны бераз киметү өчен Кариев театры иҗатчыларны үзендә тәрбияләргә була. Бу эштә Татарстанның туган телләрне саклау һәм үстерү комиссиясе белән Мәдәният министрлыгы ярдәмгә килә. Гомумән ул Татар яшь тамашачысы театрының хыялы инде үзенең милли классикасын заманча да иттереп һәм шул вакытта аның асылын да саклап калып, ничек иттереп сәхнәгә күтәреп була һәм ничек иттереп балаларга, яшьләргә аны кызыклы иттереп була. Һәм без уйлаштык та нишләп әле безгә яшь авторларны үзебезгә тәрбияләп карамаска дигән шундый фикергә килдек. Менә бу Караш инсценировка мәктәбенең нигезләмәсен булдырдык һәм инде мөрәҗәгать иттек. Игълан илдек яшь авторларга кемнәрнең катнашып карыйсылары килә. Яшь дигән очракта монда без 18, 20, 30, 35 дигән андый чикләүләр куймадык. Кемнең күңеле яшь, йөрәге яшь, шулар эшләп карасыннар, язып карасыннар дип. Нәтиҗәдә Караш инсценировка мәктәбенә 22 кеше сайлап алынды. Шуларның 17се җәй башында Кариев театрына җыелышты һәм бер атна дәвамында дәресләр алды. Драматургия, инсценировка серләренә аларны язучы, сценарист, драматург, мөгаллим, олылар һәм балалар өчен күпсанлы драматургия лабораторияләре җитәкчесе Анастасия Букреева өйрәтте. Катнашучылар арасында мәктәпне яңа гына тәмамлаган авторлар белән бер рәттән күптән каләм шарлаган шагыйрьләр, журналистлар, әсәрләре сәхнәләрдә куелган иҗатчылар да бар иде. Гомумән менә бу профессия ул һәрвакыт шундый лабораторный форматта минемчә булырга тиеш. Син һәрвакыт, укырга тиеш. Күп укырга тиеш, шуңа күрә теге монда барбыр булуның файдасы. Чөнки яңа нидер тренинглар үзеңә ачасың, яңа нидер тәҗрибә туплыйсың, шуңа күрә файдасы бар. Бу дәресләрнең йогынтысы әле берничә елдан соң ачылыр дип уйлыйм, чөнки менә без шәшкән орлыклар һичшиксез берничә елдан соң шытып чыгар дип ышанам. Бу дәресләр мине гомер буе озатып килер дип уйлыйм, чөнки чынлап та бик күп яңа мәгълүмат кабул итте мин ул уку дәверендә. Шуңа күрә киләчәктә дә менә Алла бирсә, зур драматург булгач, үземнең пьесаларымны язганда бу киңәшләрне, дәресләрне искә төшерермен дип өметләнәм. Татарстанда беренче Milli инсценировка мәктәбенең финалын тәкъдим итәм. Ярты ел эчендә шактый кызыклы очрашуларда катнашырга, биремнәр эшләргә туры килә. Финалга бары тик 12 автор гына барып җиткән. Алар татар прозасына нигезләнеп, татар телендә инсценировка эшләгән, аннотация язган, трейлер төшергән. Сайлап алырга тәкъдим ителгән исемлектә Гаяз Исхакый, Каюм Насыйри, Фатих Әмирхан кебек классикларыбыз белән бер рәттән бүгенге авторлар да бар. Берсе Алмаз Гыймадиевның Фәрештә хикәясен инсценировка ясадым һәм шулай ук мин алдым калыма хикәяләрен Ибраһим Сәләховның трагедиясын. Ул безнең тарих һәм бик тетрәнеп яздым мин аны. Үзенчәлекле Караш мәктәбен үзе бер мәктәп булды. Үз ниндидер бер тәҗрибә туплау булды. Oyunu da диергә өйрәтәләр дигән кебек, инсценировка язырга да өйрәнеп була. Чөнки аның инде билгеле бер калыбын өйрәттеләр безгә. Бу сүзне кабул итмәүчеләр дә булыр бәлки. Монда инде калып дигәндә аның нигезе дигәнне күз алдында тотырга кирәк. Шундап та менә шушы драматургия нигезләренә өйрәндек без иң беренче чиратта. Аннан соң инде әлеге инсценировканы халыкка тәкъдим итү, аңа ит өстәү дип әйтәбез, чәчәкләрен һәм яфракларын кундыру, ансы инде һәр иҗатчының үзенең эше, үзенең фантазиясеннан тора. Шундап та күп нәрсәгә өйрәтте әлеге мәктәп. Бик
игелекле, бик кирәкле гамәл дип карыйм. Менә теләге булган, иҗатка тартылган кешеләрне җыеп, драма әсәрләре һәм инсценировкалар язарга өйрәтү. Бу безнең инсценировка язарга өйрәтү мәктәбе генә түгел, ул менә шул драма әсәрен булдыру, драматургия нигезләрен бирү мәктәбе дә булды беренче чиратта. Бу бит инде менә минем моңа хәтле язып караган әйберем түгел иде. Беренче тапкыр язып караган тәҗрибә. Ул авыр булды. Барыбер ул драматургия, пьеса язуда мин тәҗрибә белән килә торган әйбер дип саныйм. Караш мәктәбендә укучыларны бәяләргә Татарстан Республикасының бөтен театр дөньясы җыелды. Чаллы, Әлмәт, Тинчурин, Камал, яшь тамашачы театрларыннан әдәби бүлек җитәкчеләре, артистлар, режиссерлар, композиторлар, рәссамнар, тәнкыйтьчеләр һәр эшкә тавыш биреп бара. Шунысы игътибарга лаек. Катнашучыларның исемнәре игълан ителми, соннар белән генә бирелгән. Әлеге Караш мәктәбенә килгән әсәрләрне, инсценировкаларны дип әйтгәндә, әзер продуктны укырга жюри әгъзаларына биргәннәр иде. Без һәрберебез аларны укып чыгып, үзебезнең бәяне бирдек. Бәяне аерым әсәргә генә түгел, аның аерым категорияларны, әйтик аның стиле, теленең йомшаклыгы, мәсәлән, аның анда күтәрелгән проблемаларның актуальлеге ягыннан төрле яклардан бәя бирергә кирәк иде. Нәрсә дип әйтим? Әгәр дә менә шушы катнашучылар арасында бер икесе генә булса да сәхнәгә күтәрелә ала икән, бу бик зур уңыш дигән сүз. Берничә сүз инсценировка жанры турында әйтәсем килә. Катлаулы, җаваплы жанр, ләкин бик кызык. Чөнки монда шундый менә тегеп башка автор белән эшлисең, һәм үзең дә автор буласың. Димәк, соавтор белән эшлисең инде. Аннары менә иң төп проза әсәрендә язылган, шигъриятта язылган поэма ниләр була да инде бит инсценировкалары. Төп фикерне саклап калырга кирәк. Төп фикерне. Шуңа күрә монда драматург булу, театрны булу бик әз. Әдәбиятны белергә кирәк. Әдәбиятны, гомумән сәнгатьне. Һәм мин әйтерим, безнең менә яшьләрдә, яшь драматургларда, яшь иҗатчыларда әлбәттә өмет бар, чөнки яшьләр белемле, күп укыйлар, күп беләләр, тирәннән укып әзерләнәләр шушы инсценировкаларда. Бу жанр бик актуаль, чөнки татар дөньясында безнең хәзинә бик зур, аны прозаиклар, шәп прозаиклар хәзер дә бар, име. Шуңа күрә киләчәктә минемчә бу жанр яшәячәк. Җиңүчеләргә бүләкләр дә саллы. 3нче урынга чыгучының әсәре Тамга лабораториясе кысаларында куелачак. Алар Тәнил Гыйләҗев, Эльвира Фатыйхова, Рүзәл Әхмәдиев. 2нче урын алучы Илфак Хафизовның инсценировкасы Казан утлары журналында басылып чыгарга тиеш. Инде Караш мәктәбенең җиңүчесе дип Лилия Гыйбадуллина табылды. Аның иҗатын Кариев театры сәхнәсендә күрәчәкбез. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан.